TMTV. Selam dostlar, Tat Mustafa telekanalında təmli kreş tapşırığı hem her otuna sayın əligi oş bölməsində təmli riziklar pişer. Hem əligi təmli riziklarını tükederek bulsak rizikni pişirir için estradımızın popüler jürşisi Elvira Xamatova'na daştık. Elvira Rahimit. İyi sen misiniz? İyi sen biz. Hal Bulat. Evet. Əlini səhər alıb gelgensin hələ sen kötərib. Ben özüm güne kilmedim. Yaşma degen. Derse bu. O kübresin bunlar. Biləm. Yaşma. Soğuluk selametlik. Yaşma. Zireklik kinetle balık kilimi. Sizge bu ne? Bu şimdi babay. Siz Babay. soğuklap, stüdyonuzunu soğuklap, sini soğuklap. O babayın işi bile. Bu Ben şey- охранник babayım әлі. Bu ay soğukşı babayım. Şimdi motor taşım tutup dura ol. Мен ойлағаным бүтісі таш деген таш бик кішкене екен бит. Taşı bit keşkine natural taş. Bu Totar babayı түгіл мүсің bu? Bu Totar bit bu babay. Kübeteylerindeki koygan aksakallı. Yaşını güzel. Күздері неге қызық bu Қытай babayым әлі. Ярат, Тибетте яшәүче татар бабайы. Бик зур рәхмәт сиңа Эльвира Хаматова. Әлеге яшмаларың бабайларың өчен әйдә тапшыруына башлап җибәрик. Я Эльвира, яңа сезонда безнең тапшыруыбыз бераз гына үзгәрде. Син инде килеп кергәч тә әйттең менә, нәрсәдер истәлегездә Жинақланып Синең көндәшең артист юк, синең көндәшең телевизион тамашачы. Хәзер телевизион тамашачылар рецепт юллыйлар безгә фотога төшереп, син шул рецепт тавыша нәрсәдер әзерләргә тиеш булачаксың. Әгәр дә синең нәкъ шулай килеп чыкса, тапшырыбызның спонсоры булган Күкмара табасы синеке. Әгәр дә килеп чыкмаса, ул табаны без шул рецептны юллаучыга җибәрәбез. Узатабыз, адресы буенча китереп тапшыралар. Ну Булат ничек булса да бу табаны оторга кирәк. Оторга кирәк, шуңа күрә әйдә башта танышып узыйк. Кем белән син бүген көрәшәчәксең? Игътибар экранга. Ризванова Рүзилә Күкмара районы Өркеш авылыннан тәмле гөбәдия рецептын юллаган ул безгә. Мин бигрәк тә камыр ашларын һәм Тат Мустава каналын карарга яратам ди. Тәмле көрәшнең бер генә чыгарылышын да карамый калдырганым юк дип әйтте безгә Рүзилә. Менә шундый рецепт юллаган безнең тамашачыбыз гөбәдия. Бау Булат. Син беләсеңме шундый сүз? Тәмле дия ашадым гөбәдия. Менә минем дә гөбәдия ашыйсым килә бүген. Менә шундый гөбәдия син әзерләргә тиеш булачаксың, пешерергә. Булат күкәй генә пешереп ашап китсәк ярамы? Ярый, әгәр дә син ягәсең икән. Булат, Булатны тамашачыга бирик. мин җиңеләм дисең. Булды без син белән күкәй кыздырабыз да хәзер. Теге менә гөбәдия пешереп тормыйбыз. Әзерләп. Бик затлы. Булат пешереп карый инде. Эшләп карыйк. Бәлкем килеп чыгар. Кем белә бит. Ярар, мин сиңа уңышлар теләп калам. Рәхмәт. Уңышлар сиңа. Инде хәзер бөтен нәрсә сорыйсың, шуны алып бирәчәкбез. Инде ул дигедер инде шулай бит. Камыр, басыр өчен он, йомырка. Йомырканы пешерергә куйык. Куябыз, бөтен нәрсә дигесендә пешерәбез. Хәзер тагын нәрсәләр? Май кирәк булыр. Май да булачак сиңа. Майны ярата. Так. Корт бармы? Корт табабыз безнең суыткыч. Авылныкы менә, авылныкы. Шыпшын авылныкы. Пропискасы авылныкы. Әгерҗидән ал. Әйе. Кәҗә сөтеннән. Так, әйдә куйык. Булдымы? Булды. Ярар. Әйдә инде гөбәдия пешерә башлый. Эльвира, син сораган бөтен әйберләрдә өстәлдә. Дөгене инде без куеп җибәрдек. 5 кат жудык башта. Аннан соң менә монда утын каты ачма дип Эльвира әйтә. Ул әкрен менә бүртергә тиеш. Син теге лайфхаклар әйтте монда бит инде. Кайбер хуҗабикәләр уста гөбәдия пешерүчене шулай соңлап торалар хәзер. Бераз гына шулай әкрен тагына койын торсындагын, бераз гына сыйык май өстибез, таралып китсен. Андай берне күргән бар инде, ярар. 5 елда. Күп нәрсәләрне күрдем. Күп нәрсәләрне авыз итеп карадым. Күрсәттеләр инде монда күрмәгәннәрне. Ярар, әйдә күп сөйләп, безнең иң беренче камыр басара кирәктер бит. Күп сөйләп эш бармы? Так, эфирлар алгансың әле син дип кат. Мен камыр ризыклары еш пешерергә туры киләме сиңа? Әллә инде хәзер һәр шат сайын пекарнялар бар. Шуннан гына киреп. Әле туктале син ул кибетне әйткәнчә әле башкалары да күп. Башка пекарняларда. Иң тәмле гөбәдияләр шунда. Шулай менә. Син бер туганың эшләме әле анда реклама ясадың? Беләсеңме реклама өчен безгә тиеш? Юк. Әйе, нәрсә тәк? Анда Кефир. салдык.
шекер кымын Шекерін көзге гана шамалап. Шамалап қана салады. Әлбәттә инде әйдә балларак булса, тәмлерәк була өчен ул. Ул бит итле пирог түгел. Солып. Ара, Эльвира. Бір 2 қолақ шамасы. Оны күпме тындырыргамы? Жоқ, болады. Сыйықмай салатыр. Бик булышасын келсе, бик ердем етесін. 2 қолақ шамасы. Мындамы? Оңғамы? Менә мында сол. Мында май керек иде. Берәү. Икәү җитәме? Булды, җитәр я. Мында күпме керек? Мында 1 қолақ. Әлләнсәр иләнеп кайтып китәме инде. Бүген үземдә гүбәдия пешерү буенча зур белгеч булып кайтып китәчәкмен. Яра, Эльвира, әйдә, сөйләшик. Иҗат турында, синең турында инде күптән безгә килгәнең юк. Әле менә безнең Сагындырып өлгердегез инде. Әйе, безнең яңартылган аш бүлмәсендә син әле беренче тапкыр шулай бит. Әле башта әйтеп узыйм, мен сиңа менә инде ярдәмгә килде. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы Ашык акционерлык җәмгыятеннән әлеге кәштрүл һәм син бүген көрәшәчәксең менә бу саба өчен. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Һәм уңайлы өчен әлеге заманча савыт-сабаны әлеге гомумән бөтен төрле продукцияны дип әйтсез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Әгәр дә инде интернетыгыз булмаса, Кукмарада фирменный кибете бар. Бар Казанда Павлюхина урама 114 адресы буенча урнашкан кибеттә һәм Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында киләсез дә. Менә булып итеп асларын күтәреп карап Кукмара дигән логотипны табып, әйе, сайлыйсыз. Әлеге табаларны, кәштрүлләрне һәм күп анда бик күп төрле эшләнмәләр дип әйтик, кирәк-яраклар кухня өчен. Рәхмәт спонсорыбызга. Я, дәвам итәбез. Әйтәм бит менә бу таба өчен көрәш бара бүген. Җиңсәң, синеке, җиңмәсәң, менә ул табамы юк. рецепт юллаган, Булат ул табамы юк иде. җиңелсәң барасың да сатып аласың дигән бер нәрсәсе дә юк. Әйтерсең Булаттан дип сиңа бераз ташлама диясәрләр. Так. Ярар, Эльвира, әйдә, соңгы вакытта ниләр белән шөгыльләнәсең? Каядыр нидер эшләр башкарып йөрисең бугай әле син? Эшләр башкарып йөрим, җирдән кала. Җирдән кала. Гына бүтән өлкәгә дә тойфылыш башланды инде. Оештыру эшләре инде. Оештыру эшләре. Бит электә нәрсәдер оештырып йөридер. Бигрәк инде мин театрда әле театрында эшләгән вакытларым бар иде. Аннан соң концертка гына күчтек. Хәзер инде мин сам тренинг үзәгендә эшлим. Әйе. Рәсем ясарга, тегергә, бәйләргә, телләр өйрәнергә теләүчеләр. Эшләр киләме соң булай? Киләләр. Карале, Бүтән түгелгенә Ләйсән белән син кыз да килеп китте. Әле күрмәдем әле мин аны иҗат җимешен. Кая ул иҗат җимеше? Иҗат җимеше әле бездә кибергә дип Кибер, саклана. Хаман киберме шуны хәлдә. Кибер. Шуны зак Кибет инде киберме. ул булат әйе. Килеп алсам буламы инде? Килеп алсаң була. Карале, мин шундый сорау бирәсем килә. Менә ул теге тренинглар, төрле үзәкләр бар бит, нимә шунда. Менә анда эшләүчеләр үзләре ул тренингны узамы, юкмы? Шундый сорау бирәсем килгән күптән. Менә син килдең. Булат, беләсеңме нәрсә? Тренингларның төрлесе бар. Менә миңа шүпрәне тренинг җитми. Миңа шүпрәне Шүпрәк түгел бу, шүпрә дип атала. Миңа шүпрәне бераз гына җибеп торыр өчен бер бәләкәй савыт кирәк иде. Менә монда савыт жарыймы? Ярый менә. Менә суы да бар әле. Суында бераз салабыз. Тадам. Яра, менә тренинг, сиңа нигә тренинг үзеңә җитми? Менә сәрип ничек уйлыйсың? Әлбәттә, тренинг сүзе дигәч тәген беренче теге халыкта безнең психологический тренинг нигә төшә, күз алдына килә. Башка төрле тренинглар түгел, психологический тренинглар бар бездә. Үз өстендә эшләү, личностный рост, әйе, менә шундыйрак. Аның белән махсус психологлар. Ага, эшли. Ну, оннан тыш теге тренинг дигәч, тренинг үзәгенә түгел инде ул. Хәзерге без аның исемен бәлкем үзгәртергә дә чамаларлар тора бара. Семейный центр дип. Әле андыйларны ишеткән юк яшәл минем. Чөнки анда нәрсә белән генә шөгыльләнмиләр. Кул эшләре белән дә әйтәмеш. Бүтән күңелләренә ятышлы илһам алып китә торган җир. Центрда ул. Үзеңнән сәр илһам аласың. Үзем мин шушы мастер-классларның, бүтән курсларның бүтәнесенә дә йөреп чыгып, шушы концертка әзерләнеп, үземә менә шу гадәти хәттәген тәмле көрәш тапшыруына килер өчен илһамны шуннан алып килдем. Шуннан алып киләсең, илһамны. Яра. Ашарга пешерергә өйрәтүче кирәк булса, дәшерсез яме. Ашарга пешерүче. Әйе. Дуслар, бүген бу атнада безнең ашарга пешерү буенча мастер-класслар булат бәйрәмдә. Бу килеп өйрәтеп торыр сезне. Бер һәр хәлдә бер нәрсә эшләмәсә, моны эшләп, моны эшләмәсә дип өйрәтеп торган кеше кирәк булса чакырырсыз. Ярый. Җаме. Ярар.
ижат нешли, ижатный дәрежеде. Бу ижатмы? Йо. Жырлар. Жырлар. Клип төшүрүгө деп бир конакланып, илхамланып кеткен экен жейкин. Шундан соң егитлерге алып барып көрсөттүм да. Егитлер канатына кистилер. Егитлер булай дедилер. Бу клипка, бу жырга тиги гадатигине клип түшүрөсө келмей, эде уйлап отурайык, аранжировкасын өзгертирге керек. Менә сиңа Эльвира 5 ел уйла. Түгел. Томчылар деген жырым бар иде минем. Шуңа бик катыгына кызык кына сюжет тагын уйлап чыгарган идик. Аранжировкасы туры келип битмей, бу ничектир энди искирген аранжировка делер. Шуңа күрә менә тентерле аранжировка ясаттык тагын. Хәзер менә энди төшүргө жыйнап йөрибез, Алла берсе, яңа өлгөрөгө тиешбиз. Яңа да хәтта бит тамчылар битте бит инде хәзер. Карлар ява бит инде. Сың бәхет тамчылары һәр вакытта да бар бит инде ул. Бәхет тамчылары насыйп булсын дигән теләк белән башкарам дип җырдым мен һәр вакытта концертларда. Синеңчә бәхет тамчысы нәрсәсең инде? Синең күз аллавыңда бәхет тамчысы ул. Бәхет тамчысымы? Әлбәттә ул балаларыбыз. Сау сәламәт булсыннар, иң мөһиме. Якыннарыбыз, туганнарыбыз, әти-әниләр сен сау булуы иң мөһиме. Яраткан шөгылең, яраткан эшең булу. Җан тынычлыгы. Менә шушы. Шулар булса, миңа калса калганына ничектә булса ирешергә була. Булат менә карап ала әле бераз гына. Нәрсә бу булмассагамы? Бу җитер микән? Җитә. Ташлы. Син миңа ун салдыңмы? Солмадым әле менә монда түйүчекләрем бераз. Монда ун салсаң, әйбәт булачак. Хәтер дуслар, камыр басыла, менә үз куллары белән үзе камыр басты Эльвира Хаматова. Анда кул чабаларга кирәктер. Чөнки хәзер соңгы вакытта мин белмим, кайсы килиннәр генә гомән кызлар гына камыр баса белә икән. Булат хәбәт үнесе белә иш инде. Беләме? Белә инде. Юк, хәзер бит аппаратлар бар, тегем аппаратлар, мәсәлән, тестомесительләр. Юк, мен иң данды белә бар, кулланасыңмы син замана техникасын? Миндә мультиварка бар. Камырында басамы мультиварка? Юк инде, камыр буенча түгел, менә замана ниләре дигән. Сиңа Булат уклавың бармы? Да. Андай салкын крал бар. Сатып башына калдырып торабыз. Монда бераз гына җәмәгать йомыркаларда көйләрдә пешерә башладык. Шептер икене генә алдың син, җитә? Җитә. Без аны тәбәнәк ясыйбыз. Эльвира, Эшләргә тәмле. мондый сорауга җавап бир әле, син карашың. Кайчан син соңгы тапкыр гөбәдия пешердең? Булат, дөресен әйтимме? Дөресен әйт. Әнинең пешергәнен һәр вакытта да карап торганым бар, тик менә сезгә бүген беренче тапкыр пешерергә дип килдем гөбәдия. Шунна. Әйе. Балакай, пешергәнең юк имени? Гөбәдияне ничектер мин теге бик затлы кешеләр генә майын, тозын, песогын дөрес иттереп сала белә торган кешеләр генә, сток кешеләр генә пешерә дип уйлый торган идем, әйеме? Ну, карап торып өйрәнелә бит инде ул күп нәрсә. Башка нәрсәләр бәлешләрендә ниләрне пешергән бар инде без. Гөбәдияне менә дөресен генә әйткәндә, тәвәккәлләп сезгә беренче тапкыр пешерә икән. Эльвира, минем бик күп тапкыр күргәнем бар, кешенең сварка белән эшләгәне, диме? Карап тордым мин аны бик күп тапкыр. Берсендә килнәс куялы, мәҗәм хәм. Аса җайлы икән. Асаткын. Әйе, җайлы икән. Бир әле эшләп карам, мин хәзер белән битме дим. Ага. Тишеп бетердем бит нәрсәне анда. Булат, бар син карап кына тор дип мине узаттылар. Юк, ашарга пешерә белгән кеше, яраткан кешегә инде антысы ни түгелдер. Менә карыйбыз инде пешереп бетергәч әйтерсең. Аллага тапшырдык. Монда инде хәзер әйе. Яра, агымен камыр ризыклары син ПП-дамы, син хәзер бик популяр графны. Дөрес туклану, татарчасы ДТ буладыр инде аның, русчасы теге ПП. Фигура. Юк, була дөрес туклануда түгел мин, чөнки минем режим белән, минем не белән настрой белән килеп чыкмый. Мин ит ашарга яратам, балай берләр яратам, шоколадны бер плиткасын ук бер утыруда ук ашап бетерә алам, шуңа күрә дөрес туклану дигән. Нигә тазармыйсың син алайса? Белмим инде минем. Син сәяси милли мөдәфә монда Эльвира күз алдына килеп басты. Бөтен нәрсәне ашыйм әйтәндә. Бөтен нәрсәне ашыйм дөресен әйткәндә, шуңа күрә дөрес туклану ягында. Ну, кем булдырала? Туклансыннар. Мен шундый фикер, мин каршы түгел. Мин менә шу камыр ризыкларын ашап, тәмләп, төнге 12-дә дә ашап йокларга мөмкин. Эльвира Хаматова сезгә рөхсәт иткәнме дөрес тукланырга? Ашагыз. Дөрес итеп. Яра, Эльвира, әйдә безнең телевизион тамашачыларыбызга күрсәтеп, менә бу камырны бу табага озатыйк әле. Табаны күргәч тә Эльвира инде Булат, бу бик зур таба, бераз кечкенәрәк таба юк идемесең дип. Бераз елап талган иде. Дәтте кәрәк Эльвира, елама. Безнең коллектив зур дидек. Без гөбәдияне бик яратабыз.
Direkte temizlik. Mene bit kelip çıktı. Нормально. Мынсы üstün kaplar aşağıya mı kapkaş? Мынсысы әйе. Biz eng birinchi narsa yeyapmiz. Birinchi qatlam narsa bo'ladi. Qurt. Ondan sonra ya sanab chiqib. Qurt. Yumurqa. Shundan so'ng. Anda fotodagi kerak. Jimish, u Yo'q, moy birazgina solamiz. Sen uchun tubinaymi? Birazgina kitir deb tursin uchun. Tak. Shundan so'ng solamiz. Dugi fotografiyada gibi bo'lsa, men bu top yorataman albatta. Yo'q, hadi fotografiyada gibi bo'lsa. Ham ustine tag'in biroz moy solamizda, ustine voq jimish yuzini. Bo'ldi, ham qoplab qo'yamiz. Jamaat, bu ishlarimiz hozir tezgina ishlar biz. Borisini anglatdik. Biz ishlagan orada siz birgalashib, tamli qarashda tamli reklama qarag'izlar. Tat Mustafa telekanalında tamli kurash davom etadi. Ham bizda qonaqda bugun Gibadiyani yasarga deb Elvira Qamatova keldi. Biz sizlarga u keldi, boshdan bilmadi narsa pishirasin. Biz aytdik, Gibadiya pishirasin deb, bular umrimda bir topqirda Gibadiya pishirgan yo'q deydi. No, bulay qarab turishqa nishava kelib chiqqan. Qoraymiz endi mana o'shaga aytirsin qolgan so'zlar bo'ladi. Duxovka qildik. Bu bir qiziq. Birazgina qisib. Tak. Kiyib keta ko'rmasin. Nechga qoldiramiz? 200. 200 ga qoldir. Yarım saat yeterli shuni qolamiz. Ya Elvira, biz sening uchun maxsus rubrika hazırladik. Munda bit hozir. Munda yo'marishlar, hali sen bilmagan, ko'rmagan ibirlar, shoxta ko'p. Hayda, rubrikaga hazırlanik. Demak, rubrikaning ismi Men kim deb ataladi. Hozir pantomima ravishida men senga narsalar kimnidir ko'rsatam. Aytik, tegarmashi tishilgan mashina. Sen shuni bilirga tegishsin, yemi? Tak bo'ladi. Anasın sen ko'rsatasan birdan. Bir ikki personajni ko'rsatabizda, sen redaktorlar aytashadi, kimni ko'rsatirga, men aytalar, kimni ko'rsatirga shunday. Men bilmayman. Senikin, sen menikin. Unda borsa qadil, men oldan aytib qo'ymaylar, men o'zimda sening kebib menanda. Sening kebib shartlarda. Endi bo'ladi sendan boshlab. Mendan boshlab. Men birinchisini bilaman. Kimni ko'rsatasan? Tak. Shunga ko'ra, qara. Sendek shularmi deyman. Sen bitta aktyor statusida da bor endi. Mana. Nima bunday vaqt tanıtılab talab? Kachok? Bildim, nindi. Любвеобильный. Молодец. No, Tatarchasini qayerda qo'shib tarjima etamiz. Tak, kim bo'la endi bu? Muskulistый. Aha. Muskulli endi. Yana kachok endi. Kachok endi bizda. Muskulli kachok. Ham nishliyo? Mahabatini anglata. Torata? Toratmaymi buni? Yorata. Ayye. Yorata. Shuni yaratuvchi kachok. Xudoyim, baribir. Asqad deb shotir. Salom. Sen so'zni bilasizmi? Sen aytdilarmi? Birinchisi aytdi. Endi birer so'zlab anglataman, yaraymi? Yo'q, mana sen Tulayim ko'rsat, kerak Tulayim. Tulayim mana obraz sen bilasan deydi ekan. Mana Shusha. Sen siylashma. Bular siylashmisha bu almayman. Bu siylashmasga kerak. Mana men siylashmasga ko'rsatdim sen. Bu ilanchi o'sha. Bildingmi? Yilab ilanchi o'sha. Молодец. Gittin shuna o'xshaymi? Durust. Bitta o'xshatdi. Biz mana bilan ishlagandik bu rubrikani. Ularlardan izlagandim navirdan javoblar. Yo, onda og'riy bilimlarida. Ikkinchisini hazırlanamiz. Ikkinchisi bir og'ir bo'lashaq. Ko'rsatirganda, bilirgada. Bitta. Чё? Крутой. На понтах. Ну, shunday, kimligini bilib kelasizmi? Это получается ниндидир кыш Зверев, что ли, был? Төслі кіші? Болады, төслі ереді. Yo'q. Тоқтали, бұл кішінің исім фамилиясы ма? Yo'q. Нейшілін sıfatlardan. Bu personaj. Personaj. Lakin Тіке персонаж. Kokoshniklari прическалы. Kokошниклы. Estağ. Şeşleri var. Снегурочка mı ne? Молодец. Tatarcha ayt endi. Qor qizi, tike qor qizi. Tike qor qizi. Umr bunday narsalarni bilirman. Normalni satdimmi? Normalni. Tak, endi hozir men Kokoshnik olmadim hali yari. Shibuqlar. Shibuqlar ay. Tak, meni qora xaf. Tak. Sen siylashma, yema. Men o'zim bilan bor.
Yo'q, boshlamadi. Qopshig'i bor Qish bobay. Qopshig'i bor Qish bobay, aysa bu sen Qish bobay to'g'ri. Menga qara. Tak. Bulagan uyinda unutgan Qish bobay. Молодец! Ketin ishlab shuni. Durust. Ha? Durust. Voy shunday aqlli ekan, men shunday aqlli qarar bizim ajib enamanimda. Menda. Sizga yara. Normalni ko'rsatdi, yara berib ishni. O'n bo'lsin. Mana shunday do'stlar, bu begrak endi bilasizmi, bu kunugular ungan xo'jabikalarga, esa unmagan xo'jabikalarga bik kerakli. Kunugu masalan, eri qayta. Bulat qasiygali. Kiyib ketmasin. Ey sen ayda. Kisa jingilersak. Shu yerda. Igna qayta, eri sir xotin. Nasha xotin. Nasha ko'rsatirganmi? Erigizga. Erigiz sizdan xotiningiz oqshab qaytdi, so'rasa siz qo'yib. Ko'rsatingiz bir narsa. Qiziq bo'ldi. Rahmat Elvira. Guba deyindik hozir. Shu pishig'adir deb ishonamiz. Shu pishig'adir ishlaydi. Bu rubrika uchun senga ishla. Rahmat. Elvira shunday qisqacha bildira olmayman sendan Tatar jira festivali turida. Chunki men xatirlayman sening eng birinchi shigish yasaganingni, u vaqtda obrazlaringni, u vaqtdagi jiringni deb aytganda, yashasigan yarim jiri bo'ldi. Kibik u vaqtda intervyuda olgan edim. Ya, mana u vaqtdagi Tatar jiri ham hozirgi kundagi Tatar jiri narsasi bilan o'zgardi deb aytdim. Sen albatta kuzatib borasan endi. Sening ichida oltin barista olganing bor. Menda bular 2 gina oltin barista emas. Bularning ikkisi bek qadrli, shipshinliqlab xizmatni beyilib berilgan oltin barislar der edim. Birinchi soni 2007-yilda mana shu tigi uzun ko'ylaklar kiyib, yashasigan yarim jir uchun berilgan yil oshishi nominatsiyasida boshima tigi sharf kibik narsalarni kiyib, uzun intervyuda qoldirdilar meni. Nima ko'rsatgan endi? U vaqtda Nadejda Ayupova bilan birgalikda tayyorlangan edi haligi obraz. Undan so'ng shoqta yillar o'tdi. Shu yerning davomi kibik ijod etilgan yerga klip tushirganga, shunga ko'ra eng yaxshi klip nominatsiyasida berdilar. 3 yildan so'ng. Ham tag'in olasi oltin barslarim oldadir deb o'ylayman, umid etaman, ola bersam. Ham endi narsasi bilan ayrilib turadi desen, menga qadar bo'lgan Tatar jiri bilan bizning shirdagi Tatar jiri deb söylayman. Hozir 10 yildan so'ng sizlarga haqqing bor. Emotsiyalar bilan, u vaqtdagi his kechirishlar bilan ayrilib tura turgandir. Chunki u vaqtda mening tevga topqir sahnaga chiqqan vaqtlarim, birinchi odamlarim zo'r sahnaga, men u sahnaga egalanir uchun butun kishi repetitsiyaga, abid qag'ina keldilar. Men iden yuvuvchilar bilan birga kelib, dim qorong'i piramida sahnasida yurib sahnaga egalangan mezgillar edi u. Ali onsin bilmaydir. Mana onsi vaqtlarida bor edi. 11 yil o'zg'ash. 11 yil o'zg'ash. U yer xomanda o'lmas yer bo'lib qoldi. Endi u xomanda yoratib, xomanda o'zimdagi ishim boshqaramaylik hozirda. Do'stlar, Tatar jiri 2018 22 dekabr kechki soat 5 da piramida ko'nglashuv o'zagida bo'lashaq. Keligiz, ko'rigiz, o'z ko'zlaringiz bilan meni qolsam, mening o'ylashim endi. Har bir kishi o'z turmushida bir topqir bo'lsa Tatar jiri. O'z ko'zlari bilan ko'radish. Bor shunday kishilar 1 yilda qoldirmish haligi festivali, haligi shoraga kelishlar. Andilarda bor. Demak, ketib qolamiz 22 dekabr kundan yilning eng masshtabli shorasi Tatar jiri festivalidan. Biz birgalashib Gubadiya endi pishdi menga qolsa. Biz birgalashib Gubadiya pishganini kutamiz. Ham qarali, sen kirgachda ko'rdingmi bizning jihozlarni? Ko'rdim. Haligi jihozlarni bizga topshirgan sponsori bo'lgan Center Mebel ekibeti kelib o'rnashtirdi. Jurnalistlar o'rama 56-yilda o'rnashgan Center Mebel ekibetini do'stlar sizda bora olasiz. Borig'iz, o'zingizga narsa kerakligini aytingiz, kelirlaringizga razmerlarini olirlar, borasin sizirlar, yosarlar, tuzirlar, hali olib kelib o'rnashtirib tabirlar kerak bo'lsa, senda murojaat et. Zo'r rahmat Center Mebel ekibetini. Biz birgalashib tamli reklama qaraymiz, reklamadan so'ng Gubadiyaga degustatsiyasiz. Do'stlar, men Gubadiya oshlarga hazır. Pishdimi endi? Pishdi, Allohga topshirmaydi, olib qarayq. Yarar, tekshirib qarayq hali. Elvira Qamatova Gubadiya pishirgan salatmi ekan? Qarab turishga bek qodir ko'rinadi. Kayfiyati kelgan bular. Bek pishdi. Birazgina Kayfiyati menga bek pishdi, biroz hatto ortiqroq ketgan kibi kerakmi? Zarfda ketgan. Yo'q, uni bilasizmi, tega mana moylab jibarsang, Yo'q, bu shu moylarga yaramay bo'ladi, chunki bunda endi bulayda moy bilan ishlangan usti. Ulaymi? Nari yonib ketdi. Qarali, narsa, men senga hozir pishaq beramanmi? Ayy. Yo'q, pishaq. Sen o'zing kisalaymi?
Менің гүбәдия кескенім жоқ бір қашанда. Менікі Сенің гүбәдия пішіргенің жоқ, менің гүбәдия кескенім жоқ. Бұл сенің тәуге гүбәдияң. Тәуге алтын барсын алған едім тәуге гүбәд. Суыны бітірейін де, олай ғана еке кесек кені кесейін? Кесінші кешесін кесе шылай кеседі. О, қобар пішкен әлі ол. Кетірдеп тұра қамырлар. Мен саңа әйтем. Силеп тұрсың шылай, еме? Силеп тұрайды болады, олға таба. Үстерге шыққанша қалтырап тұрады. Біздің шылай деп үстерділер, тәмсіз деп әйтерге ярамы, деп ризық тобынға шыққанша қалтырап тұрыз деп шоға. Әрқайлы тәмсіз болса да, достарсыз білмейсіз. Біттер жықып тәмлі деп аршын. Әлі тамам бір ішінде кесіп қойды біздің администратор қызымызды қарап тұрады. Әлі операторымызды қарап тұрады. Гүбәдия кесіп берді. Яра жетті. Оларға жайлы болсан ішіңіне кесіп еттім дейсің, а? Так. Әйдер. Сен сұлағай мәлі? Мен оңағай һәм сұлағай. Шындайны көргенің бар ма? Шындайны көргенің бар ма? Бар. Менің қатым шындай. Сұлағай да, оңағай да. Әйдер бұлай шын. Мен сеңа бір әрнешек бәркім ярдам ете алырмын. Қай әйдер? Алғылмайым саңаны икісін бірге. Икісін бірге алып болмай. Әкірінгіні. Қойнар. Қойнар шол. Бұла торатып бітірәбіз. Торатып бітірәбіз не? Еле торатып шағына аламыз. Өттіп гүбәдияны біз кестік. Жәмәғат гүбәдияны қойнар кеш кеспейлер. Шол. Торалып кетті. Біраз торала. Бәкі мен қарап тұрам. Моторлығы бойынша қияфәті келген. Ләкин қауып қарысы келе шылайды. Тәмілі болған ма екен? Тәмілі жәмәғат. Алдап ұтыра алмай, менде алдар қалым жоқ. Эльвира, сен молодец. Эльвира, мен сені құтлайым. Шын көңілден құтлайым. Бірінші тапқырғы бірінде гүбәдия пішіруің білен. Қарап тұрып қына төйлі енді өзің. Өз қолдарым білән гүбәдия пішіруің білән. Сізге келіп пішірген осы болған екен. Екіншіден, әлбәтте енді жеңуің білән. Мына бұл, так, аша бітірімін. Тапшыру біздің генерал спонсоры болған Көк Мара табасы біздің бұл рецептіні жолдаған Рузилияға түгіл, сеңа болды. Ой, рахмет. Башқарып шықтың. Біз енді башқарып шыға алмасыңдар деген. Ой бар еді әлбәтте. Біздің телевизион тамашашыларына сендер әсе келеді. Ләкин сен молодец. Әфәрин. Достар, Көк Мара металл соғытсыба заводы ашық акционер жамғайтының инстаграмда рәсми аккаунты бар. Кейбітлерінің де, өзілерінің де язылығы саларда түрлі акциялар болам. Қошан бәйе кемегенін, қошан нінде таштамалар болғанын барысы шыны біле аласыз. Әм әйтем, бет қалдықлап әйтем. Көк Мара табаларын алғанда қарағыз астында фирменділер әкеп Көк Мара бұлырға дейіш спонсорымызға рахмет. Әм сені де біз қотлап, наманы қолыңа тапшырамыз. Рахмат, Бекзор. Бұлат бір сөзгін айтып өтейм әлі. Жеңушілер болмай тұрғандыр. Шоға көре Көк Мара яғынан деділер ялғыш. Қой сияқтан екенін біліп өтірмейм. Әлігі тамашашы біздің концертларыбыз ұяқтарда да болыр. Концертқа билет берербіз. Келегіз, рахим еттігіз ярым, ошланып қолдаңыз. Молодец. Ярар, бұл гүбәдияны қазір толайым аша бітіргенше, кей ішкенше, телевизион тамашашыларымызға өзі біздің тілектеріні әйтсек те бұла. Рахмет, әне. Шын көңілден рахмат сөздерімді жеткенем сізге қобаттан. Болат сиңа, сен беке оқшы ердемші, қызларға бекзі рахмат. Әлігі тапшыруға шақырғанлары үшін қобаттан сіздің біле шырашуға шексіз шуат едім. Тағын нәрсе айтайым. Сіз менің көңілді есте қалыр сіздің қазіргісі уақытта мен ашу гүбәдия пішірігінен. Мұнан соң енді ол әтлесе қар ел күндерінде пішіре башлармын гүбәдияны. Шушы фырсаттан файдаланып, қышның бірінші күні білән, 1 декабр білән, шын көңілден тәбірлесім, 1 ойы білән құтлысым келе хаммәгізінде. Тезден енді 1 күні болға шындан, тезден yoңа yılları да келіп жетер. Саулық, сәләмәтлік, тегіз мотор жетіш тұрмышлар тілім. Хаммәгізге де тәмләп қошап, тәмләп ешегіз. Бұл тілектердің барысына да қошылам. Һәм нәрсе кесім келе, тәмлі яшик, тәмлі ашық, тәмлі күрәшіні Татмус ТВ телеканалында атмасын күзәті барық. Сау болыңыз, ашларыңыз тәмлі болсын.